Рәис Мукаддисов тумышы белән Кылбай Марасадан булмаса да, үзен Габдулла Кариев авылдашы итеп саный. Танылган журналистның хәтер сандыгында бөек шәхес Миңлебай Хәйруллин турында истәлекләр бик күп саклана. Энес Камал, Галиаскар Камалның улы, ул Габдулла Кариевны хөрмәт итүен, аның бөек театр эшлеклесе икәнлегенә басым ясый. Бәйрәм тантанасы Габдулла Кариев исемендәге музейдан башланды. Алдан республиканың җәмәгать эшлеклеләре, республиканың барлык театрларыннан килгән җитәкчеләр, танылган артистлар Габдулла Кариев бюстына чәчәкләр салды. Бөек шәхеснең туган авылында яшәгән чырлары, шәхси әйберләре белән танышу, аның исемен йөрткән музейда дәвам итте. Безнең Габдулла Кариев театры менә 5-6 ел булды инде шушы исемне бирелгәнгә. Без тырышабыз килек шушы исемне аклар өчен. Инде без үзләргә тырышабыз бөтенесе Габдулла Кариев, нинди генә балалар спектакльләре булсын, шушы Габдулла Кариевны танытырга телибез. Авыл мәдәният йортына килүчеләрнең игътибары Габдулла Кариев портретларына юнәлгән. Нурлат рәссамнары якташларына булган мәхәббәтләрен әнә шулай картиналарда чагылдырган. Рәсик белән бергә күп әдәбият актарга туры килде. Шул рәсемнәрен, портретларын җәргә туры килде. Анда портрет битендә ясаганда да темасын ачтырга кирәк. Төрле ракурслар, ул шундый ракурста булмады инде безнең фотография таба алмадык. Без инде үзебезчә фантазия кертеп, менә шул портретларны булдырдык. Быел бит инде бөек шагыйребез Габдулла Тукайга да 130 ел. Габдулла Кариевка да 130 ел. Алар чырдашлар булганнар, бергә дус булганнар дип беләбез. Алар бергә булганнар Казанда. Сез шулай итеп бергә сурәтләдегез аларны. Аларны бергә икесе утыртып сурәтләдек. Ничек уйлыйсыз, Рәштә ачып бирә алдыгызмы сез образны? Әлбәттә тырыштык. Әдәбият һәм сәнгать бәйрәмен Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театр артистлары ачты. Артист спектакленнән үзек күрсәтте алар. Тамашачы үзен бөек шәхес иҗат иткән елларга кайтып килгәндәй хис итте. Габдулла Кариев образын башкаручы Илнар Низамиев рольнең җитди булуын яшерми. Бу рольне тапшыргач та мин җиңел генә рольне бирелде дип әйтмәс идем. Изләнү әле һәрбер образ изләнү белән бара. Менә Миңлебай Хәйруллин, татар театрына бик зур өлеш керткән шәхескә мин тагын да җаваплы Кариев булып яшәү, ул үзе бер зур җаваплылык һәм мин моның белән горурланам. Һәм алга таба да эшли башлап шушы рольне тагын да камилләштерәсе килә. Кичәдә кунаклар республикабызның танылган шәхесләре Габдулла Кариев иҗатына, талантына зур бәя бирде. Һәр театр спектакльләрдән үзекләр күрсәтте. Камаллылар артистның тормыш юлы һәм иҗаты белән таныштырса, ылпат шагыйрьләр аңа атап язган шигырьләрен укыды. Һәр чыгыш тамашачыларның көчле алкышларына күмелде. Кылбай Мараса авылында Габдулла Кариев нәселенең дәвамчылары яши. Өлкәннәрдән ишетеп белгән хатирәләрне алар горурланып искә ала. Мин Габдулла Кариевның 5-нче буын вәкиле. Бу авылда торам, Мараса авылында. Без Габдулла Кариевның безнең нәселдән булганы өчен бик горурланабыз. Аны ишетеп кенә беләбез инде, әбиләрдән, әниләрдән генә ишетеп беләбез. Әниемнең әнисе Гамбәр исемле әбиебез безнең шулай сөйләгән бар. Безне яшь үсмер кызлар вакытта кайтып йөри иде ди, Габдулла туганыбызды. Ләкин безгә кызларга аны карарга ярамайды. Без инде шунда ди, ишек тактасына, кухняның инде тактасыннан ди, бу почмак тактасыннан карап ди, ана ди бик мәхәббәт гәүдәле иде ди, искиткеч матур иде, искиткеч игътибарлы иде дип әйтеп калдырган истәлекләре. Бәйрәм чарасыннан тамашачылар канәгать калды. Габдулла Кариевның иҗатын яратучылар һәм Кылбай Марасалылар өчен зур бәйрәм булды ул.